Мин Валиева Гүзәл, беренче сыйныфта укыйм. Мин Хидиятуллина Нафис, икенче сыйныфта укыйм. Бүген Гүзәлнең туган көнендә кунакка килдек. Гүзәл, менә мин сиңа нинди бүләк алып килдем. Рәхмәт, Әлфис. Әйдә бумажадан бала белән күбәләк ясыйк. Әйдә, Гүзәл. Бу аппликацияны ясар өчен безгә кабак кирәк, Кара бодай, фасоль кирәк, тары кирәк, күбәләк шаблоны кирәк, клей кирәк, кисточка кирәк. кайчы кирәк. Әйдә башта чәчне эшлик. Чәчне нәрсәдән ясыйбыз? Токмачтан. Чәче булды. Нәрсә ясыйбыз? Яулыгын, Аны нәрсәдән ясыйбыз? ярмадан.
Әйдә күбәләкне ясыйбыз. Күбәләкне нәрсәдән ясыйбыз? Ярмалардан. Әлфис, әйдә бу токмачлардан без хәзер нәни күбәләкләр ясыйбыз. Әйдә, бик матур була алай. Кара гүзәл нинди матур рәсем булып чыкты. Әлфис, син бу шигырьне беләсеңме? Беләм, әйдә аны сөйләп карыйбыз. Әйтәлек күбәләк, яшик бергәләп, бу кадәр күп эчеп, армыйсың син ничек? Ничек соң тормышың, ничек көн күрмешең? Табаламсың ризык, сөйләп бир хитезек. Мин торам кырларда, болында, урманда, уйныймын, очамын, якты көн булганда. Гомерем бик кыска, бары бер көн генә. Бул яхшы, рәнҗетмә, һәм тимә син миңа.